Rabbisi ул теләгән нәрсә булыр, теләмәгәне бер кашан да булмас. Кемнедер туры юлга Аллаһ Тәгалә бастыра, кемдер бу дөньяда адаша. Аллаһка безнең турында бөтен нәрсә дә мәгълүм. Һәр мизгел, һәр бер хәл. Аллаһка һәр кешенең барачак урыны билгеле. Кемдер җәннәткә кайтачак, кемдер җәһәннәмгә, газапка төшәчәк. Аллаһ Тәгалә кешеләр арасыннан кайберләрен иман белән бүләкләде, берләштерде, изгелекләр кылучылардан кылды. Шуңа иман китергән кеше ул изгелекләрне эзләп, Аллаһның ризалыгын эзләп яши. Атна буе кылмаган изгелекләрне ошбу көнне, җомга көнне тормышка ашыру олы форсат. Җомга көнен һәр Аллаһка инанган кеше көтеп ала. Чөнки бу көнне дуга кылу өчен 1 сәгать һәм җомга намазы бар. Һәр бер Аллаһка ышанган кеше һәр елны Рамазан айын көтеп ала. Ел буе кылмаган изгелекләрне ошбу айда тормышка ашыру олы форсат. Рамазан айында 1 ай гыйбадәт вакыты бар һәм кадр кичәсе бар. Аллаһ безне иман белән бүләкләгәннән соң изге гамәлләр кылучылардан булып, аның тугры кулларыннан булуны насип итсен иде. Һәм бу матур сүз генә булып калмыйча, төгәл тормышка да ашсын иде. Рамазан айы Аллаһ сайлап алган ай. Рамазан айы ул фақат мусульманнарның гына айы. Бу айда Коръән иңдерелде. Мөхәммәд саллаллаһу алейхи ва саллям Аллаһның илчесе булды. Бу айда гына һәр бер мусульман өчен ураза мәҗбүри, фарыз. Бу фарыз ураза. Бу гамәл шәһадәт, намаз, закат, хаҗ кебек дәрәҗәдә Аллаһның әмерләреннән. Аллаһ Тәгалә Бакара сүрәсендә әйтте: А'узу биллаһи минаш шайтанир раҗим. Шәһру рамазан аллазии унзила фийхил Кур'ану худан линнас. هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان فمن شهد منكم الشهر فليصمه ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون. Рамазан айы бик шәриф ай. Ул айда Аллаһдан кешеләргә туры юлны күрсәтүче һәм һидаятны ачык бәян кылучы Коръән иңдерелде. Сезләрдән Рамазан айына ирешкән һәр берегез әлбәттә уразаны тотсын. Аллаһның ураза тотарга биргән әмере ирләргә, хатыннарга, яшьләргә, картларга, байларга, ярлыларга, патшаларга, гади кешеләргә, эшчеләргә, укучыларга һәм хәрбиләргә мәҗбүри. Эшнең авырлыгы, тормышның мәшәкатьле булуы, балаларның күплеге, яшьләрнең мәктәптә яки югары уку йортларында укулары һәм бәла-каза килүләр ураза тотмаска гүзер була алмыйлар. Фақат ятып ширләгән, мәшәкатьле озын сәфәрдә булган, картлык зәгыйфлегенә ирешкән, тоткында булган һәм йөкле, хәйизле хатыннар булар гүзерле булалар. Көчләре җитмәү сәбәпле ураза тотмаганнар, маллары булса фидия бирергә тиешләр. Рамазан айында берәү ширле булса яки мәшәкатьле озын сәфәрдә булса ураза тотмый. Ширле кеше сәламәтләнсә, мусафир өенә кайткач, башка вакытта каза кылырга тиеш булалар. Аллаһ сезгә җиңеллекне тели, авырлыкны теләми. Һәм Рамазан уразасын тутырып тотуыгызны һәм Аллаһ сезне туры юлга күндергәне өчен аны зурлавыгызны тели. Бәлки Аллаһыга шөкер итүчеләрдән булырсыз. Тук килеш
Оқып та, үйреніп те, аңлап та болмай. Ураза тотмай гына үзеңнең кул икәнлегеңне искә төшереп булмый. Изгелек кылмыйча гына Аллаһка якынайып булмый. Шуңадыр да адәм баласы һәр вакыт сафлык белән хурлык арасында. Сафлык дөньяда пычранмыйча гомер итүдер. Дөньяда саф, буялмый, пычранмыйча яшәү гаять авыр бер эш. Хайван, йырткыч булу бик җиңел булса да, saf bir musulman, kirsiz bir adam bolu, uylagancha uq jingil ish tugil. Din bizga soflikni buyura. Din dunyodan kirsiz bo'lib chiqarga qo'sha. Musulmon uchun Ramazon oyi soflikni saqlaw uchun, shistarini tuzalu uchun eng qulay vaqt. يا أيها الذين آمنوا لا تلهكم أموالكم ولا أولادكم عن ذكر الله ومن يفعل ذلك فأولئك هم الخاسرون. Ey müminler! Sizni mallarınız hem balalarınız Allah zikrinden aldamasın. Namazdan tuqtatmasın hem Kur'an ve amel kuldan gafil etmesin. İxtibarsız kaldırmasın. Eğer bu işini birey kılsa, yani malına hem balalarına aldanıp imanına, dinine kimçilik getirse, andi kişiler ahirette gazapta bulup hasretlenüşlerdir. Allah'ın zikri ol Kur'an. İbn Mesud radıyallahu anhu mana şunday sözlerini aytgan deb ketirler. Kur'an bitlerine daimi qaragız. Kişilerinin yüreklari savut gibi. Anı Kur'an bilen tuturğız, hem başka nerse bilen tuturmağız. Malik ibn Dinar, ey Kur'an kişileri, sizin yüreklerinizge Kur'an nerse şeşti? Kur'an ul müminin yazı, yağmur yerinin yazı bulgan kibik. قل من يرزقكم من السماء والأرض أم من يملك السمع والأبصار ومن يخرج الحي من الميت ويخرج الميت من الحي ومن يدبر الأمر فسيقولون الله فقل أفلا تتقون. Allah Teala Yunus suresinde aytdı: Ey Rasul, tavhidga, bir Allah'a ibadat kılığa şakır, hem ayt. Kim sizge kökten hem jirden rizq jibere? Kim jirde türlü ösümlükler hem ağaçlar şeşek atarga, jimişler birge yardım ete turgan, sunu kökten indire? Kim sizge işitu hem kuru salati birdi? Kim uliden tirini çıgara, uli jirden tiri ösümlük çıgara? Kişiden turmuş gitkende, kim tiriden ulini çıgara? Kim galemnin barlık amelleri bilen, özünün kudreti hem hikmeti bilen hakimlik ite. Alar hiç şiksiz bularının barısında Allah kına yarata alğanın tanıylar. Ey ilçi, şunda eyt alarga. Ələ siz bu haqlıqqa tıynak kına buysanıp, Allah'ın galemlerinin Rabbisine itaat iterge, hem andan korkurga buruşlu tugulmu? Allah Teala Kutsi hadiste bulay dip ete. Uraza benim için has ibadettir. Anın ecrin özüm verirmin. Şulay Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir hadisinde aytile, kim bu ayda urazanın farzlığına ışangan, hem Allah rizalığını tilegen halde uraza tutsa, anın günahları kişirilir. Uraza tutkan kişi taң atkandan alıp, kıyaş batkançığa kadar aşağı işüden, cinsi münasebetlerden tıyılıp dururga tiyiş. Ama uraza kamil bulsun için şulay yok yalgan, gaybet, naşar sözler gibi kimçiliklerden saklanırga da kirek. Bu turda Şekli Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem aytdı. Kim urazalı bula turup da yalgan gaybetten tuqtalmay iken, anın aş yüründen birinde fayda yok. Yani özün musulman dip tanıgan kişi, urazanı selametligi üçün, yeyse yabıgır üçün tugul, Allah rizalığı üçün, buysunuşu kıl bularak anın şeriatın ötev üçün tutarga tiyiş. Allah Rabbimiz bu yılda Ramazan ayında uraza turga kimçilikler getirmişe, özü riza bolurluk itip tutarga nasip etsin. Fakat izgelik kılışı Allah'ın süyükli kullarından bulup, nesillerimizge hayırlı terbiye verip, Allah Rabbimizin izgelikler cemaatine erişirge nasip olsun barbızga da. Barakallahu lana ve lakum fil Kur'anil azim ve nefa'ana ve iyyakum bil ayati ve zikril hakim innehu sami'ud du'a.
الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين وارحمنا معهم برحمتك يا أرحم الراحمين وأقيموا الصلاة